Татарстанның халык шагыйре Разил Вәлиев юбилей елында Түбән Камада бер көн эчендә 10-га якын чара уздырды. Толырак алдагы видеоязмада булыр. Еш курайчылар Одымнар мәктәбендә Разил Вәлиевны каршы алалар. Анда ул беренче тапкыр килә. Татарстанның халык шагыйренә полилингваль комплекс буенча экскурсия оештыралар. Мәктәп ул бит бина бер караганда. Мәктәпне нәрсә мәктәп итә? Мәктәпне мәктәп итә. Менәсез укучылар, укытучылар, коллектив, ата-аналар монда килеп йөри торган. Одымнар мәктәбенә Разил Вәлиев танышырга гына түгел, яшь каләм тибрәтүчеләр бәйгесенә йомгак ясар өчен дә килә. Катнашучыларның берсе Ләйлә Вәлиева. Үзем турында шигырь яздым. Тагын авыл турында шигырь язасым килә. Шундый матур үземнең авыл турында. Бишек турында шигырем бар. Мин бәләкәй чактан ук шигырьләр укырга, китаплар укырга ярата идем. Һәм үзем дә автор буласым килә башлады. Һәм ахыр чиктә мондай конкурска килдем. Мин монда укытучым белән. Мин күбрәк балалар өчен язам. Мин номинациядә шуңа тәңгәл килә. Мин әкият турында язам. Темалар байлыгы искиткеч. Шаяган шигырьләр бик күп. Табигать турында һәм күп әсәрләр, күп шигырьләр язылган, балаларның күзәтүе аша язылган. Менә мәктәп кенә түгел, әтияне генә түгел. Анда бар авыл темасы да, авылда инеш темасы да, кармак белән балык тотуда, әтәч тә бар, сыер ат та бар. Яшь каләм тибрәтүчеләр үз шигырьләрен Разил Вәлиев кына түгел, бер төркем язучылар каршында да укып күрсәттеләр. Аларның һәрберсенә аерым номинациядә диплом һәм бүләкләр тапшырдылар. Әйтергә кирәк, Разил Вәлиев исемендәге бәйге 1999 елдан бирле оештырыла. Кайгы хәсрәт күрә-күрә җирдә яши бар кеше. Тик синең хәсрәтеңдә юк кебек читләр эше. Кемнеңдер эте югалган кеше үзе. Ә монысының барсы әйбәт. Ихтибар җитми үзе. Разил Вәлиев белән танышып, аңа кулын биреп, аның белән исәнләшеп торып, миңа бик рәхәт булып китте. Оркестр Разил Вәлиев шигырьләренә язылган җырлардан өзекләрне уйный. Татарстанның халык шагыйренә 75 яшь тулу уңайнан оештырылган "Еллар аша сөйләшү" исемле әдәби музыкаль кичә кунакларын шулай каршы алалар. Туган якка мин юбилей булмаганда да, мондый көннәрдә дә кайтырга тырышам, әмма ләкин юбилей көннәрендә кайту бөтенләй башка. Мин монда үземнең үткән тормышыма, үткәндә кылган гамәлләремә имтихан там шикелле, хисап тотам шикелле. Хәтта бүген юлга чыгар алдыннан хатыным Хәләл җәптем сорый: "Разил, син бүген Түбән Камага барасың бит?" Мин әйтәм: "Бармыйм." "Ота ничек инде бармыйсың? Син бит җыйнап беткән, син көтәләр." Мин анда бармыйм әйтәм, мин анда кайтам дидем. Әдәби музыкаль кичә халык иҗаты йортында үткәрелә. Күренекле якташыбыз анда үзе белән бер төркем танылган язучыларны да алып кайта. Аркаил Зәйдулла, Газинур Мурат, Марсель Галиев, Факил Сафин, Лилия Гыйбадуллина һәм башкалар. Еллар аша сөйләшү кичәсе Разил Вәлиев сүзләренә язылган җырлар тыңлап, аның шигырьләрен уку белән үрелеп барды. Сценарий авторы Кол Гали исемендәге Милли китапханә мөдире Гүзәлия Гыйбадуллинаны яңа форматта язган. Разил Исмәгыйлевның бит инде кем икәнен бөтен кеше белә. Шуннан да Тукай әйткәндәй, ул туеп куйган шагыйрь генә түгел, публицист та, алып баручы да, шагыйрь да, язучы да, җәмәгать эшлеклесе дә. Әдәби музыкаль кичә 2 сәгатьтән артык бара. Юбилярның Рөстәм Ганиев, Алмаз Айдар һәм Синар белән бергә Ташлык авылы турында җыр башкаруы тамашачылар өчен зур бүләк була.